Иртәләре бик тә матур икән, ал суланып атҡан таңнары. Раббым биргән шушы гүзәллеккә сиенеп лә туймый җаннарым. Сәлам юллыйм әле, сәлам дуслар, сәлам дуслар, дуслар, туганнар. Менә мине шулай бар якыннарым сагынып ла көтеп торганнар. Мин дә сезне бик сагынып килдем, ашкынып ла килдем, талпынып. Ашыктым мин сезнең янығызга, барлык эшләремне калдырып. Бергә рәхәт яшәүләре рәхәт бергәләп. Сез дә мине ташлап бетермәгез, торыгызчы хәлем бергәләп. Автор Гөлнур Шакира.